Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина. Бүгінгі шығарылышының тип темалары. Қор чистарту эшләре Түбән Кама муниципаль районы башлыгы юллар торышын бәяләде. Мәчет һәм манарасы тышланып бетә, тәрәзәләр куела, эш кыш көндә тукталмаячак. Юлда йөрүчеләр игътибарына республикада каршы полоса профилактик операциясы башланды. Яңа ел тамашасы. Хәзерге заманда бик актуаль тема. Туфан Миңнуллин исемендәге Татар дәүләт драма театры балалар өчен спектакль тәкъдим итә. Табигый тавышы белән мәртәбәле жюри мәхәббәтен яулый. Рәхимә Газизова Таһир Якупов исемендәге җыр фестивалендә лауреат исеменә лаек була. Аккайын мәчетен тышлау эшләре төгәлләнде, манарасы да ак төстә. Ул аерым торгызылган кирпечләрне намазлык рәвешендә салганнар. Быел байтак эшләр башкарылды ди мәчет имамы. Сүз 35А микрорайонында урнашкан Аллах йорты турында бара. Бу хакта алдагы материалда. Төзелеп килүче Аккайын мәчетендә эш кораллары тавышы тынмый, бина эше әзер диярлек, электр үткәрелгән, җылылык җибәрелгән, төзелеш Түбән Камалар ярдәме белән алып барыла. Быелны мәчетне тышладык тыштан, һәм манараны да, Аллаһ шөкер, көз көне Аллаһ Тәала безгә яхшы һава торышын бирде, манараны ташлап бетердек. Шулай ук инде көз көне хәзер кар явыр алдыннан тәрәзәләрне куеп бетердек. Һәм ишекләрне куеп бетердек, һәм бетерәбез. Бер-ике сәнә калды. Бер этап төгәлләнә, икенчесенә керешергә кирәк. Алдагы план мәчетнең эшен тәртипкә китерү. Шуңа да эшләр кыш көне дә дәвам итәчәк. Эшкә керергә җыенабыз, эшке эшләрне эшләргә. Чөнки монда моторларга, дивар стеналарны буярга, тәхәттәхләрне ясарга һәм башка күп эшләрне эшләргә. Эшләр иганәчеләр тырышлыгы белән башкарыла. Сез дә үз өлешегезне кертә аласыз. Моның өчен җәмигъ мәчетенә мөрәҗәгать итегез. Анда акча салу өчен махсус тартма урнаштырылган. Түбән Кама муниципаль районы башлыгы юллар торышын бәяләде. Шәһәрне комплекслы төзекләндерү предприятиесе хезмәткәрләре белән берлектә кайбер участокларны карап чыкты. Радмир Биләев хәбәр итүенчә, социаль объектлар тирәсе ишегалды юллары торышы буенча шәһәрдәшләрдән зорлар килеп ирешкән. Теләк тәкъдимнәрне коммуналь хезмәткәрләргә җиткерде. Хәзер эшчеләр 3 сменада эшли. Урамнарны җыештыруга көндә 80 берәмлек техника җәлеп ителә. Алар арасында катнаш юл машиналары, үз бушаткычлар, төягечләр, грейдер һәм тракторлар бар. Татарстанда каршы полоса дигән профилактик операция башланды. Максаты тиешсез урында транспорт чарасын куып узып китү сәбәпле килеп чыккан юл хәрәкәтләрен кисәтү, булдырмау. Автоинспекторлар куркыныч маневрлар ясамаска, начар күрү шартларында каршы як полосага чыкмаска чакыра. Ул иң куркыныч маневрларның берсе, һәр очрагы сагаерга мәҗбүр итә. Әйтик, таулы урыннарны үткәндә, кискен бурышларда алдагы юлны күрү мөмкинлеге кими. Шуңа күрә машинаны уза башлаганчы юл хәрәкәтендә катнашучыларга комачау итмәвенә инанырга һәм кагыйдәләрне үтәргә кирәк, ди инспекторлар. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең номер 8917 90 73 077. Мәдәни үзәкләрдә яңа ел тамашалары башланды. Туфан Миңнуллин исемендәге Татар дәүләт драма театры балалар өчен спектакль тәкъдим итә. Виртуальлек лабиринтлары дип атала. Төп герой интернет уеннар белән мавыгучы егет. Премьерада безнең төшертергемедә булып кайтты. Сез җиңелдегез. Сезнең 30% энергиягыз виртуальга әйләнә.
Буш вакытын гаджет артында үткәрергә яраткан укучының хыялы чынга аша, онлайн уенга чакыру ала. Тик виртуаль дөньяның үз планнары. Артурга гаҗәеп җан ияләре белән көрәшергә туры килә. Балалар өчен спектакльне Туфан Миңнуллин исемендәге Татар дәүләт драма театры тәкъдим итә. Режиссеры Булат Минкин көн кадагындагы мәсьәләне, интернетка бәйлелек темасын күтәреп чыга. 40 минут бара спектакль. 40 минут ішінде бала бір тапқыр да телефонға қарамаса, біздің мақсат үтәлді деген ебір. Чөнки бұл виртуаль дүния проблематикасы қазір көп кіші бетінде. Виртуаль дүнияда яши, менімше бұл қазір бик актуаль проблема. Заманча декорация, интернет уеннары персонажлары, хәрәкәтле биюләр, рольләрне тәҗрибәле театр артистлары башкара. Безнең өчен бу яңа мөмкинлекләр ди алар. Мен бүгінгі спектакльда виртуаль дүнияда цербер ролін ойнадым. Мен де шундай ярым кіші, ярым робот орындайым. Бик уңышлы эшләдек образына, көп кенә биюләр куйдык. Миңа бик ошады, яңа төрле опыт минем өчен. Бүгінгі тамашачылар, балалар бик яқты каршы алдылар безне. Рәхәтләнеп карадылар, сөенешеп, яңа ел кәефе белән. Шуңа күрә мин бик канәгать. Аннары соң Булат Минкин белән эшләүе бик җиңел булды. Виртуальлек лабиринтлары спектаклендәге төп герой өчен барлыкка кайта, ә тамашачы сабак ала алырмы? Түбән Камаларның фикерләрен тыңлыйк. Искәндәр улым белән килдек карарга. Спектакль бик матур булды. Хәзерге заманда бик актуаль тема. Бик поучительный дип уйлыйм бу спектакльне. Балалар өчен бик кирәк. Компьютерда, телефонда утырырга ярамый. Йөрергә кирәк, уйнарга кирәк. Компьютерларга бик озак уйнарга кирәкми. Миңа бик ошады. Артистлар яшь Түбән Камаларны премьерага чакыралар. Тамаша рус теленә синхрон тәрҗемә белән тәэмин ителә. Түбән Камалы Тахир Якупов исемендәге җыр фестивалендә лауреат исеменә лаек була. Рәхимә Газизова үзенең табигый тавышы белән мәртәбәле жюри мәхәббәтен яулый. Әлеге бәйге Россия күләмендә 3нче тапкыр оештырыла. Катнашучылар Татарстанның атказанган артисты Тахир Якупов репертуарыннан һәм үзләре теләгән бер җырны башкарырга тиеш була. Икенче тур нәтиҗәләре буенча 20 лауреат гала концертта чыгыш ясый. Җиңүчеләр исемлегенә Рәхимә Газизова да эләгә. Җыр моңа осталыгын сезгә дә тәкъдим итәбез. Рәхимә Газизовага Зөфәр Хәйретдинов, Рәсим Низамов, Азат Тимершаев кебек танылган артистлар белән бер сәхнәдә чыгыш ясау бәхете елмая. Гала-концертка бәйгенең җиңүчеләре белән бергә татар эстрадасының популяр җырчылары да чакырылган. Алар тамашачыларга Тахир Якупов репертуарыннан җырлар тәкъдим итәләр. Түбән Камалы билгеләп үткәнчә, бу аның өчен зур тәҗрибә. Минем өчен бик зур җиңү ул. Беренчедән мин Тахир Якуповның авылына барып, аның җырларын ишетеп, аның өчен матур җырлар җырлап, безнең анда бик күп кешеләр булдылар. Миңа ул үзем өчен дә шундый итеп, мин ныклап үземне җырлыйм икән дип аңлап кайттым мин андан. Бүген Түбән Камалар һәм шәһәребез кунакларын гаилә паркына чакыралар. Бәйрәм кичке 7дә башлана. Икенче атнаның беренче көнендә кунакларны Мирас район мәдәният йорты мәйданчыгында һәм Тукай паркында көтеп калалар. 24-се Великий белән Лимаев скверында. 26-сы Шинник һәм нефтехимиклар паркында яңа ел җырлары яңгыраячак. 27 декабрьдә Кояшлы алан паркында бәйрәм программасы каралган. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтыннан да урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез, безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле яллар сезгә.